Кіші тұрмышы мезгіллерден тұра. Олар арасында түрлісі бар. Шатлықлылары, мұңсулары бегі көңілі болмағанлары. Менің тұрмышымда шулай. Ләкин бәхетлі мезгіллер барыбір көбірек болды. Һәм аларның көбісі театр рольләрен белән бәйле дей, Россияның атказанган Татарстанның халық артисты, мәдәният дөньясында тапшыруының бүгенге каһарманы Наилә Гәрәева. Наилә апа, исәнмесез? Исәнмесез. Бергә узган уртак гомеребез дә сезнең өчен дә, тамашачыларыбыз өчен дә күңелле һәм мәгънәле мизгелләр булып калсын иде. Амин, шулай булсын. Наилә апа, бүгенге тапшыруны кыска сорауларга кыска җаваплар аша башлыйсы килде. Ни өчен икәнен соңрак әйтермен. Сез әзерме? Әзер. Яхшы. Идеаль артистмы, идеаль кешеме? Ул ике мәгънәне дә үзенә җыярга тиеш, чөнки иң башта кеше булырга тиеш. Аннары инде артист. Йылдыз атылганда сез теләк телисезме? Мин Худайдан гына теләкләр телим. Йылдызларга карамын. Үзегезнең исемегезне яратасызмы һәм ул нәрсә аңлата, аның мәгънәсе нидә? Үземнең исемемне әлбәттә яратам. Әнием, әтием кушкан исем. Аның мәгънәсе теләкләргә ирешү дигән сүз. Шул мәгънәдә ул һәм бүләккә лаеклы, шулай бит? Бәлки шулайдыр. Спектакльдә ролегезнең сүзләрен онытканда сез дәвам итәргә кирәк? Мин мәгънә буенча үз сүзләрем белән дә кай вакытта әйтеп китәм. Иң кирәкле мәгънәне югалтмаска кирәк. Җөмләнең мәгънәсен. Тормышта иң курыкканыгыз? Кешеләрне югалту, якын кешеләрне югалту. Сезнең яраткан афоризмыгыз, ниндидер юморы сүз, фикер? Дип әйтим, алар күптер инде. Шөкер ана кылырга кирәк. Кешенең яше фикер йөртүенә һәм уйның йөгерклелегеннән тора икән. Һәм инде менә бүгенге тапшыруыбыз башында сезнең җавапларыгыз, сезнең әле күңелегез белән бик яшь икәнне аңлата. Яшь дигәннән, Наилә апа, бабайлар чагындагы Хәлимәгез сезнең 70 яшьлек юбилейга махсус атап куелган иде. Һәм ул менә чыннан да Хәлимә үзенең елларына бирешми торган, буйсынмый торган шундый бик яшь күңелле кеше. Сезнең арада уртак яклар күпме? Әлбәттә күп, чөнки яшь буенча да, табигаты буенча да, шартлар буенча да әлбәттә миңа туры килә. Ул әсәрне мин үзем яздырткан идем Илгиз Зайниевтан, чөнки үземнең табигатыма туры китереп, шуңа күрә алар миңа тәңгәл туры килә. Хәлимә, син миңа кияүгә чыгарга тиеш. Дип уйламаган идем. Мин шай артмыйм, Хәлимә. Ит инде, андый сүз чын була димени. Әнишә булмасын ди. Ярар әнәс, мин уйлап карармын. Хәлимә, 1 минут вакыт җитәр сиңа. 1 минут? Әйе. Үзе һич көтмәгәндә кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Үзе 1 минут ди. Ярый, 1 сәгать вакыт җитәме? 1 сәгать? 1 сәгать. Әйе. Син нәрсәнәс? Нәрсә? Кияүгә чыгу шундый җиңел эш дип уйладыңмы? Аны нәрсә? Бер дә уйламаганда андый адым ясайбыш, ә? Юк, инде аннары гомер буе үкенергә туры килер. Yo, min sin
башта белергә, өйрәнергә тиеш. Үйренерге. Театрга яңа гына аяк атлаган яшь Наилә нинди иде ул? Менә беренче мизгелләрне хәтерлисезме? Хыялы идем инде. Әлбәттә инде яшь чакта күп нәрсәне көтәсең, ниндидер өметләр баглыйсың. Театр белән мавыгып, каядыр шул театр тормышына кирип китеп, шулай итеп яшәдем инде яшь чакта. Үземнең хыялыма ирештем дип, үземнең теләкләремә шуңа каядыр куанып, шатланып яшәдем. Iyele, Sülele abi. Avulda neler var? Şatlanırda haberleri yok kızım. Avda açlık. Haldirek kişiler maltuvarların suyu başıylar. Halsizleri yurt yerlerini satıp şikke alıp giderler. Halk arasında tir hastası, zengile, avruğu. Seni kurgeç avulga kaytırmalı dip şatlangan edim. Yok, tüline de alası bulma. Senin gibi yetim kız bala tügül. Hoşarıp durgan yerler de açlıktan intige. Шул 5 ел элек Разил Валиев сезнең юбилейгыз кичәсендә татар музыкасына, шәһәр культурасын Рөстәм Яхин алып килгән булса, татар театрына аны Наилә Гәрәева алып килде. Менә бу фикер белән сез килешәсезме? Миңа ул фикер бик ошый. Разил әфәндегә мин бик рәхмәтлемен, чөнки ул чыннан да ничектер миңа туры килә, чөнки мин шәһәр кызы бит, мин шәһәрдә үскән. Рөстәм Яхин да ул каядыр үзенең музыкасы белән ниндидер бер яңалык керткән кебек музыка дөньясына. Мин дә шул үземнең яшьлегем белән каядыр яңа заманча әсәрләрдә уйнап, үземне яшьтәге яшьләрне уйнаганга күрә, күрәсең инде ниндидер бер театрга бер яңалык керткән кебек булдым. Ул бит менә хикмәт ничектер минем шундый язмышым, минем иҗатым шундый уңышлы булуда миңа калса шартлар шундый туды. Чөнки мин килгәндә әле театрда яшь артистлар юк иде. Яшьләрне өлкәннәр уйныйдыр. Һәм менә мин аяк басу белән иң беренче сәхнәдә япь-яшь кызны, 17 яшьлек кызны уйнадым. Әлбәттә, бу ниндидер бер зур вакыйга иде. Театрда менә өлкән буын артистлар арасында сезгә иң нык тәэсир иткән ул вакытта Иң көчле тәэсир иткән миңа Галия Пабулатова иде. Миңа аны белән уйнарга андый бәхет туры килде. Ул аның таушы, аның тирән сәхнәдә фикер йөртү, аның кичерешләрен сәхнәдә бирү тамашачыга ничектер менә тетрәндерә иде. Миңа менә иң көчле тәэсир иткән Галия Пабулатова булды. Ул Шәряздан абый Сарымсаковның хәләл җефете иде, хатыны иде. Шуңа күрә мин аның үзе генә уйнаганда да, һәм аның белән уйнаганда бигрәк тә шундый рәхәт сәхнәдә үземне рәхәт хис итә идем. Актерның язмышын рольләр билгели. Менә сезнең үзегез өчен этапный дип әйтәләр бит инде. Хәл иткеч актерлык язмышында бик ниндидер бурылышлар, яңа баскычка күтәргән рольләр ниндиләр алар? Гүзәл, сәхнәдә бит артистның язмышы эшкә бүленә. Яшьлек,
урталык һәм дә инде ылгаю китү. Картлык дип әйтмәс идем, артист кеше картаймы бер вакытта да. Яшь чакта әлбәттә инде менә беренче мәхәббәт Хаябыйның Рәфкать Бекчентаев куйган беренче мәхәббәт белән каядыр мин халыкка таныттырдым үземне. Шактый вакыт үткәч, гүзәлем Әсәл булды минем өчен бик истә калырлык һәм дә нидер үземдә нидер яңалык качкан кебек булды. Ул да ниндидер театрның иҗаты белән бәйле, чөнки ул зур вакыйга иде ул заманда. Чингиз Айтматов бит инде ул заманда инде без ул йотлыгып укыйдык, аның китаплары яңа гына чыккан иде ул заманда. Һәм шул әсәрне сәхнәгә кую һәм миңа ул Әсәлне уйнау әлбәттә бу бик минем өчен зур бәхет иде ул һәм дә минем ниндидер иҗат юлымда ниндидер бер нокта иде. Син мине бер дә яратмыйсыңмы, Әсәл? Юк, Элеккеге мәхәббәтебездән берни дә калмадымы ни? калды. Соң менә шулай булгач, Әсәл. Барысы да әвәлгечә булыр. Әвәлгечә. Юк, Ильяс. Әвәлгечә була алмыйм. Бер вакытта да. Ишетәсеңме? Әкбе Әсәл. Юк инде ул. Кайчандыр үзенең кайгысы белән, шатлыгы белән яшәүче бер кыз бар иде. Ләкин ул хәзер үлде. Аңардан истәлек кенә калды. Димәк, безнең бергә торган чакларыбыз бары истәлек булып кына калды. Дөрес түгел, Әсәл. Үлгән кешене генә ис калып сөйлиләр, ләкин без бит тире, без яшибез. Мин сине әвәлгечә яратам, Әсәл. Дөрес, мин синең алда бик нык гаепле. Ләкин кичереп була торгандыр бит. Ышандамы мин? Әсаман, мин аның әтисе бит. Әтти дигән сүзне ул беренче тапкыр бүтән кешегә әйтте. Син бит мине көткәнсең, Әсәл. Саматта көтте. Аңа әтти дигән сүзне әйтү бик кирәк иде. Ул спектакль белән без Тукай премиясын алдык. Мин, режиссер, Ташкенттан килгән Агатиши иде. Аннары Шәхсәнем Асфандиярова, Ринат Тажидиновлар. Менә Тукай премиясын театрда бит инде спектакльгә бирәләр, спектакльдә катнашкан артистларга. Менә шул да минем өчен каядыр бик шатлыклы вакыйга. Һәм ул исемне әлбәттә мин гомер буе инде акларга тырыштым. Ә инде урталыкка килеп җиткәндә, әлбәттә, Хушыгыз, Туфан Миннуллинның трилогия әсәре, Миләүшәнең туган көнендә, аннары Дуслар җыелган җирдә дә Миләүшәне уйнадым мин һәм дә Хушыгызда. Менә Хушыгыз инде минем урталыкта булды. Мин инде аны шундый уйнадым, әйтерсең дә мин инде бу сәхнәгә соңгы тапкыр чыккан. Бу минем соңгы ролем кебек. Теге руслар әйтмеш, лебединые песни кебек булды. Чөнки ул минем бөтен ул вакыттагы, ул чордагы бөтен кичерешләремне, уйларымны барсын да мин шушы роль аша җиткердем халыкка. Һәм дә киенде менә каядыр инде өченче чор инде ылгаю чоры белән мин инде башладым менә улымның Фәритнең Бишура спектаклендә диплом әсәрендә инде диплом спектакле иде Бишурада шул бер күршекәй дигән бер өлкән хатынны уйнадым инде. Бу минем өчен дә бер яңалык булды. Диргә дә була инде. Анда инде әлбәттә мин инде уже яшь кешене, яшь хатынны уйнамыдырым, ә менә шушы каядыр ылгайган, бик күп газаплар, балалары сугышта үлгән. Менә минем өчен дә бик зур ничек дип әйтим инде бәхет иде. Шушы спектакльдә ул да бик уңышлы булды. Ул авылның таркалуы, әлеге дә баягы яңа бөтенләй тема Мансур Гыйләҗевнең әсәрен артистлар менә шундый Азгар Шакиров аны Мәскәүдән килеп төшерделәр.
Telefonların nişik kurşuken. Dige Allah'a şükür. Pazlarım gına yuvaldı mene. İzli canım çıkayın da. Şu bilensinlerden basuğa koyan idim üzerim. Tabar hal yok. Angralar biteli. Jidi yetim bebke jidisi de mattur bulup usup kileler digende. Yavuz tiligen kutarım alıp gitmesin diyorum. Dige. Hazır nindi tilgen bulsun onları da Dige. Uzun yıkallerde. Türlüşe kurşukay türlüşe. Kort temezek. Jingileye başladı mı? Ağa nerse bulgan. Sataşkalı nişlemek gerek. Kortlık alameti zihni de tarala başlagandır. Gözüne de görüngeli ahırı. Ey tınışkın ettiği dünya bilen hoşlaşabız degende. Ejeliddin'in sokmakları көп. Bendelerini türlü alıp gitti. Dige. Bişuranı gördüm de bit divana. Estağfirullah tövbe. Урталык чыры киткәч шул бишура белән кирип киттем мин. Аннары миңа Сәлимәне Шаҗәрә Туфан Миннуллин әсәрендә Сәлимәне уйнарга туры килде. Менә анда да бөтенләй ул моңа кадәр мин андый рольне уйнаганым юк иде. Һәм анда күпләр сезне танымады да. Мин анда иң кадерле нәрсә булды, минем сәхнәдәшләрем мине килеп, котлап, ниндидер миндә яңалык качкан кебек менә. Ул бит театрда иң кадерле үзенең сәхнәдәшләрен килеп сине котласа, оннан да кадерле нәрсә юк. Тамашачы ул сине ничек уйнасаң да кабул итә бит инде. Ә менә сәхнәдәшләр килеп сине шулай котласалар, Найла, шундай һәйбәт уйнадың, бөтенләй яңаша ачылдың дип әйтүе бу бик кадерле булды миңа. Сәйдбәков белән Сәйдбәков сезгә нигә кирәк булды? Siz Hasanbek ya Şahibek Seyitbekov'unu bilesiniz mi? Yok, bilmem. Nişiginde bilmiyorsunuz. Özünüz Seyitbekov var. Bu seni. Bu senin kimin? Ul da Seyitbekov'larını izlep yürüyor. Biz Seyitbekov'ların şajeresini tüzüyoruz. Нәрсәсен ул шаҗарам? Родословное дерево. Да. Да. Нигә бер сүз дә дәшми? Irler alar. Yürekli sözlüğünü eyti. Da. Siz Seyitbekovlarga ышагансың. Demek siz alarını bilesiniz. Yok, bilmem. Seyitbekovlar yok. Onların tomirlerin kırptılar. Nişiginde. Mine iş siz isen, min isen. Onlar yok. Min de yok. Bitirdiler. Nişik bitirdiler. Bitirdiler, digeç bitirdiler indi. Nige tüpşinazım. Gulakını biləsiz mi? Bilem. Şul min lagerinin kızı. Şunda tudım. Eteyimni atkanlar eneyim ulgen. Min berkimni de bilmeyim. Родословное дерево. Срубили onu. Кистеләр. Аннары инде әлбәттә әни килде. Әсәрдә миңа әнине бирү, ул инде театр өчен, минем өчен бик зур вакыйга булды. Чөнки менә моңа кадәр инде Галима апа Ибрагимова уйнаган, ананы бит инде бөтен халык истә, халыкның, тамашачының исендә бит инде. Беренче менә премьерага чыкканда бик каушадым. Тамашачы бик үк тиз кабул итмәде мине. Беренче пәрдәне бөтенләй кабул итмәде. Шуннан соң икенче пәрдәдә каядыр инде анда малайы белән, ниләр белән кичерешләр барганда каядыр тирән теге уйланулар, тирән фикерләр белән халык каядыр азна мине кабул итә башлады. Ә инде өченче биткәндә монолог укыганда инде ананың монологы балалар турында анда инде тулысынча тамашачы мине кабул итте. Насыл уйный инде әлбәттә каядыр шомардым дип әйтергә дә була. Ананың бит аның уйлары, борчулары бөтен ананың бер төсле бит. Шәһәр анасы мул, авыл анасы мул. Аннары минем ананы уйнарга хакым да бар. Мин үзем дә ана, оныгым да инде минем үсеп җиткән иде ул вакытта. Анда минем оныгым да уйнады әле ул әни килде дә Юсуф.
Шуңа күрә барыбер инде минем ананы уйнарга хакым бар иде. Аналар үшін балалар шулай. Кай берәүләре вафат булсалар да мәңге исән, чөнки алар намус белән үлгән балалар. Кай берәүләре икмәк чиртеп яшәсәләр дә мәйет. Әни, ятып тор әле, сиңа борчылырга ярам, әни. Кирәкми, балам. Мин күп яттым инде. Ул да ятуларым тагын да күбрәк. Раз басып торасым килде. Менә сез минем белән 3 ай буена курчак уйны уйныйсыз. Янәсе әни карт кеше, ничек ялганласак та ышана. Һәм мин сезне ялганнарыгызны белеп, сизеп торам. Сәйәрнең хатыны Рима нинди практикада икәнен дә, ничен кеше өендә ятуымны да, авылга ничен җибәрмәүгезне дә, Хафизымның ничен кайтмавын да, барысын да белеп сизеп торам бит мин. Ана кешенең колагы ишетмәсә дә, йөрәге ишетә. Сез беләсез, минем күп яшисем калды. Вәсиятем сезгә шул. Кеше булыгыз. Куркак җан булудан сакланыгыз. Кеше куркак булса, ул җанын саклап калыр өчен теләсә нинди җинаятькә бара. Атасын да, анасын да, хәтта милләтен дә сата. Менә рольләрегезне барладык, ләкин Наил апа сезнең актер өчен бик драматик чор, әлбәттә тын алыш, эшсезлек, билгесезлек. Сезнең дә ул чор урап узмаган һәм 7 елга сузылган. Менә бу чорда бит сынарга, сыгылырга да мөмкин. Беләсезме, ул чор бөтен артистта да бар. Менә урталыкка килеп җиткәч рольләр да азрак була, сиңа туры килмәгән пьесалар да туры була. Ләкин мин нәрсә белән үземне җиңдем? Мин педагогикага. Башта театр училищесына мине Марсель Хакимович үзенә алды ассистент булып. Ул курста әле Фәрит та укыды. Без Илдар Хайруллин белән ассистент идек Марсель Хакимович театральный училищеда. Аннан соң инде мин университет культурага Мин анда чакырдылар. Анда мин 20 ел укыттым, 4 выпуск чыгардым. Менә ул нәрсә мине ничектер коткарды. Яшьләр белән эшләү, шәкертләр белән эшләү ул бик зур бәхет. Ул заманны да тоясың, каяндыр минең фикерне дә яшьләр белән бергә фикер йөртәсең. Миңа калса менә бу нәрсә мине коткарды. Менә бу рольдән соң миңа бүтән бер нәрсә дә куркыныч түгел дигән ролигез нинди? Бармы ул? Шаҗара. Сәлимә роле. Анда күп нәрсәләрне мин җиңдем үземдә. Үземдә булмаган нәрсәләрне. Анда режиссер Фәрит Бекчентаев иде, ул әсәрне куйды. Бик Туфанның әйбәт көчле әсәре иде ул. Анда инде мин элегрәк теге күбрәк үземне уйныйдырым инде сәхнәдә. Амында бөтенләй икенче гулакларда булып кайткан, тамәке тарта, эчә, үзенең милләтенә, үзенең теленә тугрылыклы булып калган хатын, көчле хатын. Мин аңа бик авырлык белән килдем. Чөнки без күбрәк теге Станиславскийның система буенча я предлагаемых обстоятельствах дип без шулай тәрбияләгән күбрәк. Ул чорда шулайрак күбрәк уйныйдырык. Ә менә бу инде әсәрдә образ режиссер инде прямо образ тудырырга кирәк. Монда үзеңне уйнама, менә бу бит бөтенләй икенче дип инде шулай итеп бик газапланып эшләгән рольләр, алар бик кадерле булалар. Шуңа күрә миңа ниндидер бер үземне сындыра торган, үземне ниндидер яңадан сынап карый торган. Артист кеше үзен бит гел исфатларга тиеш, артист икәнлеген. Һәрбер рольдә үзенең артист икәнлегенең әйтәләр бит исфат үзенең дия түгеллегенә. Менә шул әйбер бар инде ул театрда. Һәрбер яңа рольне уйнаган саен, һәрбер сәхнәгә чыккан саен, син үзеңне артист икәнлегеңне, үзеңнең сәхнәдәшләр алдында да, тамашалар алдында да исфат итәргә тиешсең. Менә бу рольдә инде мин үземне яңадан туган кебек булдым. Барыбер дә Фәрит Рафкатович белән менә эшләү сезгә
кай вакыт башка спектакльләрдә дә безнең өлкән буынга авыррак бирелә дип әйтәсез сез әңгәмәләрдә. Менә бу авырлык нәрсә белән бәйле? Әле фикеремне әйтеп киттем бит инде. Без каядыр психологический театр, без каядыр икенче чорда тәрбияләнгән, икенче ничек дип әйтәм, сәхнә теле белән эшли торган артистлар, безнең буан артистлары. Менә яшьләр театр бит ул барыбер гел үзгәреп тора. Театр бит ул уен, барыбер ул уен. Шуңа күрә уенны кичерешләр белән бергә бәйләп сәхнәдә үзеңне уйнарга кирәк. Менә яшьләр хәзер шулай. Алар фикерне дә югалтмыйлар, кичерешләрне дә бирә, шул ук вакытта уен икәнен дә онытмыйлар. Уен белән дә мавыктыралар. Менә шуңа күрә безгә әлбәттә яшь режиссер белән, бу очракта инде мин Фәрит Бекчентаев белән дип әйтим, ул бит Марсель Хәкимовичтән соң ул нитеп артистлар белән иҗат итә башлады. Менә безгә авыррак булды әлбәттә. Әмма ләкин без үзебезне җиңеп бардык, яңа тәрбияләндек дип әйтим инде, яңадан каяндыр сәхнә теленә, каядыр өйрәнеп, ирешә башладык. Әмдә инде әлбәттә барыбер уңышлы уйныйбыз инде, мин шулай дип уйлыйм, тамашачы безне барыбер кабул итә, безнең буынны барыбер ничектер ярата. Фәрит Бекчентаев турында сөйләшә башлагач, аның һәрбер эшен кабул итәсезме сез? Кабул итмәгәннәрен тәнкыйтьлисезме? Менә ниндирәк мөнәсәбәттә? Тәнкыйтьләмим мин. Чөнки Фәрит ул спектакльне куймый гына, кую гына түгел, ул аны тудыра. Тудыра ул аны, менә баланы тудырган кебек тудыра. Тудырган баланы ничек гаеплисең инде аны? Бала туа, ниндидер кимчелекләре белән дә туа ул. Шуңа күрә мин моңа бер нинди тәнкыйть әйтә дә алмыйм мин. Ул спектакль чыгарганда кай вакытта мин залдан карап утырам, ниндидер миндә фикерләр туа икән, ул миннән сорый, ничек? Мин әйтәм, миңа калса менә шулайрак, миңа калса шулайрак. Минем фикерләрем белән килешә ул. Мин күбрәк шул тудырган вакытта нитәм. Спектакль уже чыккач инде анда әлбәттә иң кирәкле әйбер бит режиссерның артистлар аша кирип артистларга үзенең фикереңне, үзенең мәгънәңне, үзенең әсәрдәге нин җиткерергә һәм ул шул әйбергә ул ирешә, ул булдыра. Шуңа күрә бит сәхнәгә артист чыга, режиссер бит чыкмый. Артист аша без спектакльне кабул итәбез. Менә ул әйбер Фәриттә бар, ул артистлар белән эшли белә. Шуңа күрә мин спектакльне карыйм, мин артистлар өчен шатланып утырам. Артистлар җиңеп чыга, артистлар режиссерның телен аңлап җиткерә. Безнең артистлар, Аллага шөкер, режиссер белән уртак тел табалар. Уртак тел тапкач, спектакль әлбәттә артистлар аша кабул ителә. Менә бу темага кергәнбез икән, бер әңгәмәсендә Фәрит Рафкатович әйткән иде, безнең Камал театрының иң зур казанышы ул артистлар ансамбле дип. Менә сез шушы ансамбльдә партнерлык турында да берничә сүз ишетәсе килә. Иң бәлки сезнең өчен иң уңайлы партнер кем ул? Әлбәттә. Бәлки кем иде? Спектакльдә ансамбль булырга тиеш. Спектакльдә ансамбль булмаса, спектакль юк. Ул таркау була. Ансамбль булганда гына спектакль уңышлы була. Инде партнерга кайтып калганда, әлбәттә, минем иң яраткан партнерым Ренат Тажи. Әле без менә кичә генә аның белән мәхәббәт турында сөйләшеп уйнадык. Без аның белән яшь чакта Гүзәл мәсәлне уйнаган идек. Һәм монда инде без ике картны уйныйбыз. Һәм менә аның белән уйнау шундый рәхәт. Чөнки ул синең өчен дә уйный ул. Үзе өчен генә уйнамый, бу артистлар үзен генә уйныйлар. Бу партнерны уйный. Аны белән уйнау шундый җиңел, шундый рәхәт. Сез үзегез нинди партнер икән? Ансын инде сез артисттан сорарсыз, башка артисттан сорарсыз, мин үземне әйтә алмыйм. Үзем турында мин әйтә алмыйм. Без Ринат белән бик әйбәт. Без бер-беребезне тоеп, бер-беребезне ничек дип әйтим инде, аңлап уйныйбыз. Бер-беребезне тоеп аңлап уйныйбыз. Ул минем яраткан партнерым.
Оннары шоқтай рольлар бірге ойнарға тур келді бит инде, оның белән дә. Оннары бик әйбәт, әлбәттә партнер Шәүкәт абый иде Биктимиров. Оның менә бүтін әгъзалары уйныйдыр. Күзләре уйныйдыр, йөзе уйныйдыр, бүтін гәүдәсе уйныйдыр. Мин бит әле ул вакытта япь-яшь идем. Ул инде шактый уйнаган артист иде. Менә шундый бәхеткә ирешергә туры килде. Режиссер Лев Додин бір китабында былай дип яза. Актер не кадәр сәхнәдә озак яши, шул кадәр күбрәк тоймылауны югалта. Тәҗрибә еш кына үлемгә китерә ди. Ягъни актерның менә артык үз-үзенә ышануы турында сүз бара инде. Мин бер вакытта да артык үземә ышанмадым. Бер вакытта да һәр вакыт борчылып, һәр вакыт үземдә үзем казынып, бүтән ниләрне җитешмәгән якларыны тоеп, мин үземә бик таләпчән. Мин ул фикер белән килешә алмыйм. Бәлки ул бик күп уйнаган артистлар турында сүз барадыр. Киноларда, телевидениеларда, ниләрдә үзләрен теге бөтенләй исраф итеп, шын теге үзенең асылын югалткан артистлар турында сүз барадыр. Ул бит инде Питер зур театр, алар анда артистлар бүтән җирдә катнашалар. Менә мин ул нәрсәгә каршы. Бер вакытта да тәҗрибә дигән әйбер ул зыян китерми сәхнәдә. Әмма ләкин әлбәттә үзеңә үзең бик таләпчән булырга кирәк. Сәхнәдә артист акыллы булырга тиеш. Акыллы. Ничек ирешә шул акыллылыкка? Миңа менә Рәфкать Бикчентаев миңа беренче мәхәббәт спектаклендә бүләк иткән альбомда менә шундый язма бар иде. Шундый сүзләр булачак акыллы артистка дигән иде. Демәк, талантлы да түгел, акыллы. Демәк, акыллы артистка ул күп әһәмият биргән булгандыр инде, режиссер буларак. Ул Менә бу акыл ул нәрсә ул? Мудрость мол, ум мол, әле инде күп начитанность, мин русча әйтәм, чөнки төгәл аңлашылсын өчен. Акыллы, демәк, әйбер тормышта акыллы булырга тиеш ул. Күп укыган, әлбәттә, күп нәрсәне аңлый торган, дөньяга битарафлык булмаска тиеш. Менә бит без руста шундый сүз бар: поэтому можете не быть, но гражданином быть обязан. Шуңа күрә сәхнәдә кешенең кем икәнлеге, нинди кеше икәнлеге, нинди генә роль уйнаса да барыбер күренә. Сизелә ул менә. Шуңа күрә ул акыл менә туплана, менә шулай дөньяны кабул итү, вакыйгаларны кабул итү, кешеләрне кабул итү, пьесадагы уйнаган пьесадагы вакыйгаларга үзенең карашын, мин мәгънәсен аңлау, менә шул акыллы булырга тиеш. Менә Додин сүзләрен сез инкар иттегез, ләкин психологларда бүгенге көндә менә 5 ел кеше бер урында 5 ел эшләргә тиеш. Артистлар бит инде гомер буе бер театрда эшли. Но бит артист бит гел бер эшне эшләми, ул бит төрле рольләр уйный. Төрле рольләр уйный. Гомумән мин үзем тормышта кешегә карата минем шундый фикерем. Кеше нәрсәгәдер ирешергә теләсә тормышта төгәллек бер булырга тиеш. Бер үзенең эшеңә бирелеп, шунда гына эшләргә тиеш миңа калса кеше. Әйтәләр бит, уңышка ирешергә теләсәң, бер объектта юнәлт үзеңнең карашыңны, үзеңнең көчеңне. Сез менә бер юнәлештә эшләп, көчне туплап, ирештем дип уйлыйсызмы? Менә ниндидер Кеше бер вакытта да төгәл ирешә алмый дөньяда. Барыбер ирешә алмаган, эшләмәгән эшләр барыбер кала инде ул. Мин менә бүтән нәрсәгә ирештем дип кеше алай әйтә алмый. Үземнең теләгемә ирештем, үземнең юлыма тугрылык кылдым. Минем бер вакытта да үз эшемнән бизгәнем юк. Шулаймы? Бер вакытта да. Юк, бер вакытта да мин үземә бик нык үземнең эшемә бирелдем гомер буе. Үземнең табигатыма шул эшне генә эшли алам кебек. Үзегезнең кайсы елыгызны сез кире кайтарып, берәр елны яшәп алыр идегез? Бәлки ниндидер чорны, ниндидер мизгел дисез сез менә. Белмим инде, миңа карса иң кадерле тормышта мәхәббәт мизгелләре. Бәлки шуларны кайтарыр идем. Чөнки тормышка көч бирә торган мәхәббәт мизгелләре. Ул әлбәттә
аны иң истә калган мизгелләр шул инде, ул әлбәттә аны кайтарып булмый инде аны хәзер. Әмма ләкин мәхәббәт тормышта кирәк. Нинди яшьтә булса да. Hazır enişte, hazır. Ana şulay. Ana şulay. Nağma, Enişte. rahmet sana. Nerse şun? Şulay benim hakta. Barışılganış. Ey karşı. Üzümüz için üzümüz barışılmasa gözün için takın. Kem barışılsan. Ey Allah. Sen ömür boyu beni yaratıp yaşadın. Көрсетмеске тырышсам да, сезейdim bitmini. Koyayın da kaşık sizdirir. Ömer boyu adetsizlenip, terbiyesizlenip, ömerimiz üzdü. Koyayın da. Yarı sen beni taşlamadın, yanımda buldun. Мен ömrümde senin bilen ötkerüme gururlanam. Rahmet. Sen dürüst eytesin, Ne? biz eybet yaşadık. Ne? Başkalardan kim hur bulmadı. Yok. Min günesine, bir güne bala da bula gitti olmadı. Doktor nerse yok var nerse silisi, nerse bunlar isin ha. Karşı, ne geçtiğinde şunlar sili başladı. Nığman, Ha, yarattım deyip etsen idim. Bir güne mertebe. Teatrda halk pek köpüydü şu. Belki şov ikkendir. Keyfini cibergendir. Yani hazır min hazır ne? Sana şey yine yasap gireyim ben, yarayım mı? Sen Mine. bana Ne gelir? 45 yılga bir güne mertebe bir kadar şey yasarga yaraydır. rahmet. Min hazır. Eniş, hazır. Сіз тұрмышта кішілеріні өзіңіз сайладыңыз ма, әлі сізні сайладылар ма? Мені сайладылар. Дусларыны? Дуслыгны аны күрәсең сайлап булмыйдыр. Дуслык ул ниндидер тиешле шартлардан, уртак эштән килеп чыга ул, бер-береңне ярдәм итүеннән килеп чыга ул дуслык. Әмма ләкин мин үзем бик яратадыр дусларны сайларга бала чактан ук. Әйдә, дус булыйк әле синең белән дип әйтәдерим. Әле теге без артыкта ял иткәндә бер нидән Германиядән бер кыз килгән иде. Менә бик озак аның белән язылыштык без. Кияүгә чыгып инде балалар туып һаман язылыштык. Менә соңгы арада гына каядыр азна тукталдык. Менә мин аны үзем әйдә дус булыйк әле синең белән дип бик ошатып сайладым инде. Менә шундый ниләр була. Бара-бара инде алгая каядыр үзеннән үзе дуслыкны саклап калу кирәк бит әле. Аның бик зур җаваплылык бит ул дуслык. Ә менә бара-бара дуслыклар китеп бара. Шешеп җыясың дусларны. Анайлап бүгенге көндә үзегезне сез ничек тоясыз? Рәхәтме сезгә яшәү? Менә хәзер синең белән сөйләшеп торганда рәхәт. Тормышта иң кирәкле бер тынычлык кирәк. Жан тынычлыгы кирәк. Жан тынычлыгы ул бүтән нәрсәдән дәвалый торган. Бүтән авырулардан дару да кирәкме жан тынычлыгың булса. Эшлим әле менә Аллаһка шөкер театрда. Әле рольләрем бар. Театрга киләм. Менә шундый рәхәт итеп үземне хис итәм. Яшьләр белән аралашам. Театр яши, мине дә ничектер әле. Соңга сугалар, Аллаһка шөкер. Тормышта да бүтән әйбер бар кебек. Балам бар, уныгым бар. Менә аларның тормышлары тыныч булсын. Аларның тыныч булганда миңа да бик рәхәт. Онук дигән сүз яңгырады. Әйе.
шушы бабайлар чуагындагы Хәлимә, оны гына әби диме миңа. Яратмыйм ул сүзне ди. Менә сез, умам, бу әлбәттә темага кирип китәр өчен. Аңладым. Юсуф турында Миңа әби берничә дип сүз. әйтмәү, миңа дәвәнни ди. Дәвәнни ди ул миңа бик игътибарлы. Минем аңа менә уйнамаган вакытларга туры килде аның тууы. Мен аңа бик күп көч салдым. Мен бүтүн дөнья тукталган иде. Тик аңарга гына бүтүн күңелем аңа салган идем. Гел бактым аны, чөнки балалар бит алар эшлиләр иде. Үстердем дип әйтергә дә була инде. Бик өлешем генә күп керттем. Теләп керттем менә. Чөнки яшь чакта безнең балаларга вакытыбыз юк иде. Без бит инде айлар буе гастрольдә йөридек. Апам карады, әнием карады, әби карады Фәритне, улымны. Ә менә инде онык әйтәләр, баланың баласы балдан да татлы диләр бит. Ә менә оныкка минем көчем җитте, вакытым җитте. Музыка мәктәбендә йөрттем, аны бетерттем музыканы. Хәзер бик күп коралларда уйный, фанода, гитарада, трубада, нидә. Менә Дәвәни дип инде миңа ниләр котлый инде туган көннәре белән. Кайгы күрмә дип яза миңа, татарча яза. Татар телен инде бик тырыштым, татар телен сеңсен үзенә, татар телен онытмасын дип инде. Гел татарча сөйләштем, башта кичкенә чактан ук татар җырларын җырлап, татар ниләрен, китапларын укып инде аңа. Наилә апа, беразны шаян гына сорау бирсәм буладыр. Буладыр инде. Театрда Наилә Гәрәевнең күз тию турында легендалар йөри. Менә бу чыннан да шулаймы ул? Аның мәгънәсе нәрсә, хиссиятын ничек аңлатасыз сез? Мин аны берничек тә аңлата алмыйм. Менә, ләкин менә булган хәлләр шуны раслый менә. Хәзер инде минем әлбәттә шул хәтле күземнең андай нуры юк. Барыбер куркалар менә. Баланы күрсәтмиләр. Ну хәзер Аллаһка шөкер дим инде. Шөкрана дип әйтеп куям инде баланы субханалла дип инде. Менә аны хәзер сөйләсәң, кеше ышанмас. Шундый шыраклар туры килде. Аны хәзер әлбәттә инде театрда инде ни булып сөйлиләр хәзер бер ни. Анекдот итеп. Нәрсә дип әйтә алмыйм инде. Хисмат хәзерге көндә миннән куркып тора инде менә. Әсгат Хисмәт. Әсгат Хисмәт. Соклан. Мен әйтәм, мин инде хәзер сиңа да соклана алмыйм, инде сине сокландырлык күзләремдә юк. Нигә сокланам мен әйтәм мин. Борчылма менән балай. Аның белән нәрсә булды соң? Менә уйнадык без, улыбыз белән без аралашабыз. Мин анда аның әнисен уйнадым. Шундан соң теге сәхнәдә бик үк теге күренми торган җирдә аны булай нитеп алдым да, сыйпап алдым да, ой, мен әйтәм, синең бик нык икән күкрәкләрен дигән, икенче көнне күкрәкләре шеште. Менә шуны берничек тә оныта алмыйм. Бәлки ул очраклылык. Ондан соң бер заман шулай bir Илдар Хайруллинның яңа курт калган иде. Ой, мен әйтәм, шундый әйбәт балони ул вакытта юк иде. Бер көндә дә шундый матур балони куртка дип әйтүем булды. Ишек кәләктә дә шарт итеп җыртылды. Ана шул Фирдәвес мәрхүм Кәйүм Хәҗәмовның яңа йыгын күрдем дә теге башкачтан менә ой, мен әйтәм, шундый матур йык кигәнсең Фирдәвес дип әйтүе булды. Менде дә җуып илде дә шул вакытта газ белән бөтенне җуынды. Бөтенләй теге җанды йыгы. Ну менә ул анда гына түгел. Аннан соң иң соңгысы ул теге яза торганда түгелдер инде. Зөлфәт Хаким килеп керә. Мин планнар карап утырам. Ул инде менә күптән түгелдә булган хәл. Инде мин андай нәрсә булмастыр дип уйлаган идем. Шуннан соң ул теге әле фойега кермәгән, ишек белән фойе арасында күрдем дә үзен. Ой, мен әйтәм, Зөлфәт, ниһаят сине күрергә насип булды. Күптән күренгәнең юк иде. Шундый матур киенгәнсең. Как Дэнди лондонский одет дип әйтүем булды. Атлавы булды, бүтән гәүдәсе белән шоп итеп җыгылды. Нәрсә булды соң миңа ди? Тора алмый. Нәрсә булды соң миңа? Бүтән теге киеме белән, гәүдәсе белән. Шуннан соң Әсгат Хисмәт, ничек нәрсә булды? Наиләне күзе тиде сиңа ди. Менә сукланам, мин сукланырга яратам шул. Аннан соң менә нигә инде ул Хәлим Җәлаловка. Аны бәлки менә бер-ике кешене генә калдырырсыз. Хәлим Җәлалов Диләфрузны уйныйбыз. Юк, уйныйбыз Азатны. Ул анда ул Шүрәлене уйнады. Ул бит инде булай күрер күзгә бик үк теге матур түгел.
Шундан соң триколар киген, инде яшак инде карадым да, ой, мәйтәм. Хәлим, гәүдәң матур икән синең дип триколар кигән, бик матур дип әйтүем булды. Икенче көн театрга килә, кулын сындырган. Мин аны белмәдем, Диләфрүздә уйный, анда бит Даганга менә ул. Ой, Даганга менә алмыйм бит, менә Диләфрүзнең генә күзе тиде, кулымны сындырды ди. Менә теге шундый туры килә. Мен әйтәм, туры килү генә бит инде ул дип. Юк. Менә Хәзер ышандырып булмый инде. Ярар, менә шундый көлке ни булып алды инде. Менә сыклана беләм, бик сыкланырга яратам шул мин. Наилә, мин дә сезнең белән соклансам буламы бүген? Минем күзем тими. Мин хәзер мин үзем курыкмыйм инде анда күз тиюдән. Шундый көләсез, яшь кызлар кебек. Менә сезнең белән утыру шундый рәхәт мизгелләр. Миңа да гүзәл бик синең белән, мин сине бик яратам, сине бик бәхетле булуыңны телим. 5 ел элеккеге бер әңгәмәгездә сез бабайлар чуагы минем карьерама нокта булыр дип Шулай дип уйлаган идем. әйткән сез бер әңгәмәгездә. Һәм инде сезнең менә 5 ел үзе тагын махсус сезнең өчен спектакль куела. Менә бу спектакльдә ниндирәк роль, ул нинди сораулар тудыра сездә? Алдан әйткән ни диләр бит. Алдан әйтергә базмыйм мин, чөнки әле ул мондый гына рәвештә әле без үзебез генә укыйбыз. Тәкъдим иттеләр миңа ул әсәрне. Ул күптән тәрҗемә ителгән, Абдразаков. Ул ни режиссер, актер булган, ни Автор. Таджикстаннан ахрылые. Ул үзенең әнисенә багышлап әсәр язган. 2 кешелек. Ананың баласы белән сөйләшүе. Баласы малае инде аның бик зур түрә. Әнисе белән сөйләшергә вакыты юк аның. Бу әнисе гел борчылып, аның өчен аның гел шалтыратып тора. Менә шул шалтырату телефон аша ул гел малае белән үзенең фикерләрен, үзенең кичерешләрен, үзенең уйларын аңа җиткерә. Атыгының вакыты юк. Менә ул мин риза булдым, чөнки ул минем ниләремә, табигатыма, минем уйларыма, минем борчуларыма шундый туры килә. Минем дә бит бердән бер балам. Мин дә инде гел нитәм, борчырга да миңа ярамый, нитми дигәндәй. Менә ул нәрсәләр ничектер ана кешенең балага карата ананың ялгызлык икән сизү инде. Менә ул әйбер бик әйбәт, шул Абдразаков ягыннан бик әйбәт язылган. Беренче репетицияләрдә гел елады дип әйткәннәр иде. Чөнки үземнең борчуларым, үземнең уйларым шундый тәңгәл туры килә, нәкъ үземнең сүзләремне әйткән кебек. Мин хәзер бик тиз җылыйм. Мин бик йомшардым хәзер. Күңелем, кем әйтмешли, бу яшьтә шулай буладыр инде ул. Кичкенә генә бер нәрсәгә дә мин инде күңелем тулып, мин җылап җибәрәм. Менә шуңа күрә минем анда әлегә баягы инде режиссер Фәрит әйтә инде. Син бит монда син түгел, бу бит бөтенләй икенче кеше. Нигә син аны үзең булып укыйсың? Шуңа күрә монда әле бар кайбер ниләр. Кырысрак сөйләшергә кирәк, кырысрак дип инде, кырысрак. Мин менә шул кырысрак дигүк теге сөйләшә алмыйм. Мин гел йомшак, нитеп кенә инде шундый ни. Хискә бирелеп, хискә бирүчән инде мин бик. Менә шулай бер бар, гүзәл. Мин көнемне шул улымның шалтыратуы белән башлыйм. Иртүк миңа улым шалтыратмаса, мин яшәмим әле мин. Менә аның мин аңа гел әйтәм, миңа иртүк шалтырат. Шуннан соң да мин яши башлыйм. Менә шулай бер инде ул. Нидә дә шул, әсәрдә дә шулай бер. Миңа аның тавышын ишетү, исән сау булу кирәк. Шул вакытта мин тормышым, көнем шуның белән башлана. Мин яши башлыйм. Наилә апа, исәнме улым, спектакле әле сезнең иҗатыгызда нокта булмасын, өтер генә булсын, һәм инде һәр таңыгыз исәнме улым дигән сүзләр белән башлансын иде. Амин, шулай булсын. Килүегез өчен сезгә зур рәхмәт. Сезгә дә Юбилейларны матур итеп, исән сау, җан тынычлыгында үзегез әйткәнчә каршыларга насыйп булсын. Сезгә дә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бөтен караган, тыңлаган кешеләргә дә сәлам, исәнлек, саулык, хәерле гомерләр насыйп итәм. Амин, шулай булсын. Рәхмәт.